Хәерле кич, дуслар. Сезнең белән кабаттан мин Иркә. Ялларыгызны тагында ямьләндереп җибәрер өчен шоу-биз тапшыруын башлап җибәрәм һәм яңалыклар белән таныштырырга ашыгам. 25 март көнне кайда ял итәргә? Әбри Хабриев нинди хит иҗат иткән? Ләйсән Махмутова Зиләлә триосыннан киткәнме? Сорауларга җавап алдагы 1 сәгатьтә. Киттек. 18 март Unix концертлар залы тамашачыларның яратып йөри торган концертларның берсе 1+1 тамашасы узачак. Танылган җырчылар, онытылмаслык дуэтлар, кабатланмас концерт. Әлеге чараны син күрергә тиеш. Килегез. 25 март көнне тамашачыларга музыкаль каймак концерты тәкъдим ителәчәк. Хит-парадта гел беренче урыннарны яулап, тамашачы мәхәббәтен яулаган җырлар, җырчылар барысы да бер сәхнәдә җыелачак. Яраткан җырчыларыгызны тере тавышта тыңлап, рәхәтләнеп ял итеп кайтыгыз, дуслар. ТМТВ премияларын тапшыру тантанасына да санаулы көннәр генә калып бара. 15 апрель Пирамида концертлар залында узачак тантанага билет алырга өлгермәгәнсез икән, ашыгырга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Артист тормышы гел юлда инде ул. Гастрольләрдә вакытта ниләр генә булмый да, нинди генә кызык хәлләргә юлыкмыйсың. Айрат Ильясов белән Булат Бәйрәмовта искәрмә түгел. Татарча солянка концертлары белән гастрольләрдә йөргәндә Чаллы шәһәрендә була бу хәл. Бөтен җырчылар белән концерттан соң ашап алырга дип бер кафега киттек. Айрат белән арттарак бара идек, барысы да кирип китте. Безне охранниклар туктаттылар. Сез кирмисез диделәр. Айрат белән аптырашта калдык. Без бит алар белән дибез. Барыбер кертмәделәр дип сөйләде Булат Бәйрәмов. Айрат белән Булатны кафега кертмәгәч, калган җырчылар да кире борылып чыга. Шулай итеп, ул көнне ач карынга йокларга туры килде, дип уртаклашты җырчылар. Хәлләр булай гына бетми. Икенче көнне дә Чаллы шәһәрендә шул ук хәл кабатлана. Спорт киемнәреннән безгә керергә ярамый дип кертмиләр. Әлмәткә баргач кына рәхәтләнеп, кунак булып кайттык, ди Булат. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч көнне аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп, мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Татар эстрадасының яңа карлыгачларының берсе Алина Әхмәтшина әйе шулай җырына якты, эчтәлекле клип төшергән. Клипны әбием авылында 8-9 гыйнвар көнне төшердек. Урамда бик суык иде. Аппаратур да кирләнде, актерлар да үзем дә чирләмәс өчен еш җылынырга кирип йөрдек, дип уртаклашты җырчы. Әлеге җырга клип төшерүен дә бик гади генә аңлатты. Туганнар турында булгангадыр, җыр күңелемә бик якын. Клип мин көткәннән дә яхшырак килеп чыкты, ди җырчы. Шулай ук Алина клип төшерү процессын эш кебек узмавын белдерде. Әниләр, әбиләр белән бәлешләр пешереп, бәйрәм кебек булды, диде. Әлегә яңа клипны сезгә тәкъдим итәбез. Исәнме бей, нишләп торасың? Әйбәт кенә улым, Алинаны көтеп тора идем. Алина кайтамы ни? Алина кайта, Алина. Ой, рәхмәт бик зур, яма, сау бул. Слушай, давай кызык итәбез. Әйдә теге бала чактагы кебек аны карга әзрәк батырып алабыз, Җыелган көнебез
gözüde, yılmayu yüzü bizde. Etiyeni uturasız yem birip dürü bizde. Rahmet etiyeni diviz tuğan canlı itim bizni ustirgenlerizge. Ey şol şolay şol ustirgenlerizge. Ey şol şolay şol ustirgenlerizge. Damlarımız koyğıda sunalğanbız. Her birimiz tuğan için ullerlik tuğanlarımız. Apa singil inni abıy birisinden birisi şefşani. Koya koysana da yarray. Şulay. Ey şol şulay şol koya koysana da yarray. Ey şol şulay şol koya koysana da yarray. Ey şol şulay şol koya koysana da yarray. Kuşulaşıp gitken bizde tuğanılaşıp bitkenmiz. Jisni jingi kilini kiyip birge ömür üte üte tuğanılaşıp bitkenmiz. Ey şol şolay şol tuğanılaşıp bitkenmiz. Ey şol şolay şol tuğanılaşıp bitkenmiz. Bulsana du gerek istellerdey. Kim hur bulmayık başkalardan buluyuk elle kimlerdey. Kur şekere dost iş kure dost düşman aralarında buluyuk elle kimlerdey. Ey şol şolay şol buluyuk elle kimlerdey. Ey şol şolay şol buluyuk elle kimlerdey. Ey şol şolay şol toya benim galoşum. Ey de kızım sırlaşık demne bulsun belişim. Buluyuk elle kimlerdey. Buluyuk elle kimlerdey. Кагыйдалардан шак кына тайпылып бүгін сезгә 2 клип тәкъдим итәргә булдым. Чираттагы өр-яңа клип Алсу Азат Фазиевлар дуэтыннан. Алар Фәнәфис Дәүләтбаев сүзләре белән Хамид Мәккәримов музыкасына без кабызган сөю җырын иҗат иткәннәр. Җырчылар белдерүенчә, клипны төшерү процессы бик күңелле узган. Клип төшерергә кешеләр эзлибез дип игълан бирдек. Күпме теләк белдерүчеләр булганын белсәгез дип сөйләде Алсу. Клипта сөйгән ярлар булып уйнарга кирәк була. Ләкин чынлыкта 2 пар гына бер-берсен белгән. Ә менә төп рольне башкаручы балалар һәм егет белән кыз бер-берләрен бөтенләй белмәгән. Соңыннан гына танышып беттеләр, диде җырчылар. Бездән дә зарыгып клипны экраннарга чыгуын көтүчеләр алар дип истәде Азат. Барыгызның да теләген чынга ашырып, клипны карыйбыз. Minib turmuşamını Yarattım tuğla seni dikken
yüzübüzde Birge atlap yazsın her çok bizge Hayır haklı yazmış özü bizge Birge kirik ömür küzü bizge Ko'rsin dünya ko'rsin bizning aşa Yerda tengsiz muhabbatning borin Erishime degan aziz yorim Birga keshik yozmish sinovlarim Biz qobizg'asi ko'rganida nur Siyma yulduzlar bo'lganida So'nmasin edilar hech birida Bizning hislarida Biz qobizg'asi ko'rganida nur Siyma yulduzlar bo'lganida So'nmasin edilar hech birida Bizning hislarida Biz hafızası yürgügende Siyma yulduzlar bo'lganida So'nmasin edilar hech birida Bizning hislarida Biz qobizg'asi ko'rganida nur Siyma yulduzlar bo'lganida So'nmasin edilar hech birida Bizning hislarida So'nmasin edilar hech birida Bizning hislarida Sizning hislarida Гадәттәгечә, тапшырыбызның бу өлешендә корреспондентыбыз Дамир Зиннатуллиннан шәп репортаж карыйбыз. Бу юлы ул автор башкаручы, күп кенә хитлар авторы Ләйсән Мәхмүтова белән аралашып кайтты. Җырчының барлык яңалыкларын, серләрен хәзер белербез, карыйбыз. Салам достар, шоу-биз тапшыруу давам этеп. Хамиде көргәнегезчә, бик актив, популяр җырчы Зиләйлә төркеменең солисты Ләйсән Мәхмүтова бездә кунакта. Кызыклы әңгәмәне, кызыклы мизгелләрне әлеге репортажда без сезгә күрсәтербез. Хәзергә исәнләшәбез. Сәлам, Ләйсән. Сәлам! Ничек хәлләр? О, минем шәп. Без шундый матур җирдә. Хәзер Шуачакбыз. ишүп карарбыз. Алайса, хәзер без синең белән тимер аякларны алыйк, аннан инде чыгырбыз. Бызга ничегрәк булыр икән? Куркасыңмы? Мин иң яраткан сорау, куркасыңмы? Бар әзрәк, чөнки мин күптән конькида шуганым юк. Алайса, киттек әйдә. Әйдә син беренче. Мин? Әйе. Ишәтим. Тотып торыйммы? Чык. Мин күптән Ләйсән, синең белән инде бызга бастык. Бераз теге аның хәтле дулкын алмыйсың да кебек. Әйтәр менә соңгы тапкыр тимер аякка качан баскан идең? Качан йөрдегез? Беләм, бик күптән. Мин бик күптән басканым һәм мин иратлар Янәшәс. Конькин тимер аягына. тимер аягын кигәнем, чөнки ул вакытта минем размерлы матур конькилар юк иде. 20-10 ел элекме? Ничә ел элек? Шулайдыр, бардыр. Менә тимер аякка баскач минем сырысы киләнде менә теге ярактан күрсәгез дә Зиләйлә төркеменең инде махсус фишкасы бар. Ул инде ул да булса фигура. Монда ул теге бигрәк тә матур күренә. Тимер аякта булгач шундый теге кызык. Бу фигура темасын инде күп кенә тапкыр күтәргәннәр бар, ләкин син ничегрәк уйлыйсың? Ябыгу өстендә, я тазару өстендә эшлисеңме дигәндә, авырлык җыю өстендә. Мин бернәрсә эшләмим, дөресен әйткәндә. Менә минем костюмнарым бар. Менә костюмга сыймый башлыйм икән, димәк ябыгырга кирәк. Беләсеңме, конькида йөргәндә шулай ук калориялар бик күп ягыла. Шуның өчен без инде закка сузып тормыйк. Әйдә киттек, бераз зирек.
бик актуаль тема, ул инде Instagram. Иң беренче сырыс килә, син прямой эфирларга чыгасың мул. Ой, чыкканым юк. Ләкин караганым бар, миңа шундый ошый, шундый күңелле. Instagramда күптәннән инде син? Юк, күптән түгел. Хәтерләмим кайчан кергәнем. Подписчикларың шактый инде. Ну, бар әзрәк, ну җыелып килә ул. Сораулар, комментарийлар язалармы? Язалар. Үзең беләсеңме, тамашачы бик күп әйберләр белән кызыксына. Иң кызыксындырган темалардан индирәк, гайбәт тудыра торган темалар дип әйтәмсең инде. Нәрсә турында сорашалар? Менә кичә генә шундый кызык сорау бирделәр миңа. Сезнең үз тешегезме ул, салынмалы тешме дип. Бер кыз сорады, мәйдән нишләп, менә яңа клибыгызда карыйбыз. Минем ул целиком түгел. Ләкин анда менә кайбер вакыт күренми тешләрегез әйтәм. Юк, ул минеке дип күлдем инде. Мен менә шундый сораулар да бирәләр. Клипны Instagramга чыгардыңмы соң, интернетка? Анда, ну анда үзең беләсең, анда ул нигә белән 50 секунд кына биреп була шуңа. 1 минут кына бирергә була. Булай, димәк инде синең чыгарган клипың соңгы җырга тешләремә керсәм ачуланма. Ул клип ничегрәк барлыкка килде? Җәй көне клип төшерергә тиеш идем мин хит кызлары белән. Кызганычка. Актуаль тема. Кызганычка каршы өлгермәдем. Менә хәзер Гүзәлиянеке чыкты инде андый. Шушыны өлгермәгәч, ничектер менә шушы җыр менә берничә көндә барлыкка килде. Мин аны тиз генә бирдем аранжировка ясарга. Дөресен әйткәндә аранжировканы бик озак ясадылар. Ләкин Яңа ел алдыннан мин ул клипны күрсәтәм дигән әйбер үземә сүз бирдем. Шуңа күрә без аны бик тиз иттереп төшердек тә, мин аны как раз менә 29 декабрьдә бирдем эфирга, һәм ул китте. Кешегә ошый. Тешләреңә керсәм ачуланма, бик сагындым сине, җаным дисәм, кочагыма алып сине кабат, кайнар хисләр белән бер үпсәм. Тешләреңә керсәм ачуланма, мин бит сине, җаным, бик сагынам, искеләр йөрәк онта алмай, сөютларында мин янам. Тешләреңә керсәм ачуланма, мин бит сине, җаным, бик сагынам, искеләр йөрәк онта алмай, сөютларында мин янам. Дуслар, инде кызыклы әңгәмәбезне без менә кафе, француз кафесында дәвам итәргә булдык, аралашып, Ләйсәннең иҗади эшләрен, гаилә хәлләрен белешеп алырга булдык. Гомумән, сорап аласым килә, ничегрәк бүген күрешү менә Василияшып утыру сиңа? Миңа бик ошый. Мин үземне ял иткән хис итәм, шундый күңелле, күптән болай чыкканым юк. Син гомумән аралашканда чит кешеләр белән, мин бит инде синең өчен чит кеше дип әйтергә була. Чын күңелдән ачылып сөйләшергә яратасыңмы? Яисә синдә серләр Чит кеше ул беренче тапкыр күреп, беренче тапкыр сөйләшкәндә ул чит. Юк, мин алай серләрне әлбәттә шишмим бер кайчанда. Мин әле белгән кешеләремә дә серләремне шишмим, чөнки мин бик ябык кеше. Бик зур проблемалар, бик зур кичерешләр булса гына, мин шушы вакытта бүлешергә мәҗбүр булам, чөнки күңелемдә саклап йөреп булмый инде гел. Аны бит инде барыбер кемгәдер аңлатырга, кемгәдер сөйлисе килә. Бүген синең нинди проблемаларың бармы? Шук. Гомумән син алганда син инде җырчы да, бисең дә, солист бит инде син, режиссер дип әйтергә дә була сине. Күп кырлы талант иясе син. Менә син өчен менә режиссер буласым килә, мин чыннан да режиссер буласым килә инде, бик күптәннән бирле. Идеялар бармы инде, бераз уйладыңмы? Бар. Ниндирәк тема алырга телисең? Ялгышмасам, син катнашкан, син оештырган фильмнар бар, алар берничә фильм бар безнең, Уйнан уймак һәм Уйнан уймак 2. Әле менә күптән түгел Уйнан уймак 3 булачак. Менә шушыны карап утырганда ни килде? Идея, аның дәвамы, мин теге менә индийский фильмнарны карыйм да, шушыларга сыкланам да, мәйтем, ничек бездә юксың ул. Алай берсе шушындыйны төшерәсе килә. Менә яшьләр турында. Шундый берәр мәхәббәт, шушындый менә
ялкынлы, шундый менә җырлы, биюле, менә безнең татарлар да менә шулай итә беләләр дигән бер уйда бар. Ләкин безгә әйттеләр инде, я тигез исән кала, я исән калмый, границалар уза башлыйлар икән, блок менә булай иттереп куясың. Яхшы. Минемчә, бүгенге социаль экспериментыбыз Аллага шөкер бик уңышлы булды. Менә дөресен әйткәндә, синең белән күрешер алдыннан мин инде уйланып бергән идем, менә сезнең гаиләгездә, гомумән әти-әниегездә бит инде театрда спектакльләр куйганда барлыкка килгән дип әйтергә була. Театр белән сез дә тугансыз бит инде. Һәм инде күптән түгел генә сезнең әтиегез дә бакый дөньяга күчте. Менә бу моментларны, мизгелләрне син гомумән үзең ничегрәк кичердең? Сорыйсы килгән, сорамыйча булдыра алмыйм. Ой, ул вакыт вообще шундый бик авыр булды, чөнки минем әле балам гына туды. Минем анда күпме берничә айлык, 2 айлык, чөнки мин балам декабрьдә, 3 декабрьдә туды. Әтигә инсульт булды 8 мартта. 9 или 10 мартта. Аларның менә шушы бәйрәмнәрдә булды инде спектакль, аның спектакль вакытында инсульт булды. Бу кинәт кенә менә спектакльне уйнап бетерә алмадылар. Беренчеме, икенче өлешендә менә шул туктап калды да, кеше теге скорыйларны чакыртып нитеп бик авыр хәлдә алып киттеләр. Көннән көн аңа начарайды, ләкин инде анда ничектер инде министерстводан катгый рәвештә приказлар биреп ясаттылар аңа операция. Ләкин безгә әйттеләр инде, я тигез исән кала, я исән калмый. Без әйтә алмыйбыз, чөнки бик авыр диделәр хәле. Менә инде бу хәбәрне ишеткәч, аңлыйм инде бик авыр хәл. Ул бик авыр. Ул менә мин хәзер аңлыйм, менә кеше кинәт кенә үлеп китә бит инде менә. Менә ул кеше бар, син шалтырата, ул кеше юк дип. Теге менә без андый халәттә 5 көн яшәдек. Чөнки менә ул комада ята операциядан соң. Яңлашым яшәячәкме, юкмы? Менә көн сайын теге менә телефон шалтырату безгә бик куркыныч иде инде. Я үлде, я исән дип менә шушындый әйбер гел менә көтеп торасың, менә шушындый приграничный нидә, зонада 5 көн авыр. Бу моментта инде дөресен әйткәндә Татарстан халкы, Татарстан тамашачы сезнең белән бергә кичергәндер дип уйлыйм. Бу темадан инде алгарак дәвам итәрбез дип уйлыйм. Иң беренче сорауны биргән идем, ләкин син ничектер әйләндереп кирип киттең. Син гомумән менә кем? Режиссермы? Җырчымы? Биючеме? Рольләр уйнаучы актермы? Менә син күңелдә кем? Мин барсы да. Миңа бер профессиядә булу бик миңа ул мин бер әйбер белән шөгыльләнә алмыйм. Миңа бөтенесе кирәк. Бу да әгәр дә миңа ошый икән, мин бөтен әйбер белән кызыксынам. Мин аны эшләргә тырышам, мин аны эшли башласам җиренә җиткереп эшлисем килә. Менә сайларга кушсалар, менә ничектер тормыш кысып куйды, һәм менә сайла. Режиссер, композитор, җырчы. Сайлап бетереп булмыйдыр, чөнки менә шул ук режиссерга нәрсә кирәк? Менә режиссерга зур белем кирәк. Ул актерлык остасында белергә тиеш, ул көйләрне дә, ул бит постановочный не булгач, ул куя, ул әзерли, менә шушы бөтен базаны, менә кеше күрсен өчен, ул театрдамы, ул кинодамы, ул бөтен әйберне үзе тасвирлап, әзерләп куя. Чөнки ул менә үзе куясы әсәрне, ул бит күрә башында. Аны бит инде чыгарырга кирәк кеше өчен. Шуңа күрә ул бөтен әйберне үзе эшли. Нинди бию булырга тиеш, нинди көй булырга тиеш, нәрсә. Аны бик җаваплы инде дөресен әйткәндә. Аны берничектә менә син режиссер, менә синең юлың, менә син булай гына барырга тиеш дип әйтеп булмый берничектә. Шулар җырчылар да инде, алар бит инде теге тупа әйткәндә бер якка гына карамыйлар бит инде. Алар нәрсәдер хисләндергә тиеш, шул ниндидер бию, кемдер караган, ниндидер дизайн ягын карый. Чөнки әгәр дә син бер нәрсә белән кызыксынмыйсың, мин я даже не представляю, нинди булырга тиеш ул җырчы. Теге менә узконаправленный, бер нәрсә белән кызыксынмый торган. Әленди Димәк инде Ләйсән Мәхмүтова әлегә күп кырлы талант иясе булып кала инде. Юк, мин үземне җырчы да дип саныйм, режиссер да, чөнки мин үземә бик самый критичный кеше.
Менімше, әгәр дә син җырчы, син әлләнди теге зур тавышлы булырга тиеш. Әгәр син режиссер әлләнди нидер Титаник төшерергә тиеш инде. Менә аңлыйсың минем ниләрем, минем планкаларым бик югары. Шуңа күрә мин үземне бик гади кеше итеп саныйм. Ялап кына әйтәсең инде син моны, Ләйсән, син инде иҗади гаиләдә туганыңны беләбез, иҗади гаилә булып үскәнеңне беләбез. Менә бу син кичкенәдән иҗат белән шөгыльләнергә хыялланып үстеңме? Әтиәнеңнең тәэсире булдымы монда? Ну, аларсыз берничек тә алар әлбәттә булды тәэсир, чөнки мин аларны күреп үстем. Мин алар белән гастрольләрдә йөрдек без, мин кичкенә чакта. Мин рольләр уйнадым. Менә шундый тәрбия булгач, әлбәттә син артист булмыйча кем буласың инде? Бәлки сиңа менә күрәсең бит инде авыр гастроль тормышын, кайсыда җиңел, кайсыда авыр. Бу миңа кирәк түгел дип тә уйлаганың булмадымы? Юк, мин аны аңламыйдым, чөнки миңа бик ошый иде ул. Менә шушы гастроль, бу шәһәрләрдән шәһәргә күчү, менә шушы сәхнәгә чыккач сине ул менә кичкенәдән тыясың бит ул менә син сәхнәгә чыгасың, сине бөтен кеше карый. Ул кичкенәдән аңлашыла ул. Теге, мин болай әйтсәм, болай карыйлар, болай әйтсәм, болай, менә болай эшләсәм кеше килә, ул менә халыкны сизеп аласың. Ничектер уштырында тотырлык кешең бар. Нишләп тә мин аны аңламыйм, менә шушындый димәк, Тәмен табасың инде. Әйе. Әти-әниләрең ничегрәк гомумән карадылар сине менә шулай. Алар үзләре мәҗбүр иттеләрме? Синең кирип киткәнеңне карап тордылармы? Мәҗбүр итмәделәр. Ул кая кирип китү, нәрсә турында? Иҗатка кирип китүеңне әкрен генә. Ну, ул бар иде инде. Ул уже кичкенә чактан бар иде. Алар миңа просто юганда бармыйсың дип әйтмәделәр. Менә апага алар әйттеләр. Минем әни әйтте, юк кызым, анда җырма, бик авыр, менә үзебез җырыйбыз гастрольдән гастрольгә, әйдәп анда. Сеңә ярый. Минем характерым башка иде. Минем Лилия апа теге тыңлый торган шундый, менә анда барма дисәң бармый торган инде. Мин теге анда барма дисәләр дә теге барып, үҗәтлеген мәйме шундый үҗәтле шундый. Адресин әйткәндә бит апаң да, Лилия апаң да әкрен генә шул өлкәдә әзмәс булса да эшләп бирә. Рольләр башкара. Тик тормый. Түгел, ул бик талантлы кеше. Ул минем бик талантлы, бик скромный, кызганычка каршы, бик ыялчан. Менә кирәкмәстән аның уйный торган рольләре бик тирән һәм бик уйландыра торганмы? Уйландыра торган. Ул гомумән актриса буларак бик әйбәт актриса. Ул төрле рольләрне уйный ала. Ул комедияда, драма, трагедия, любой неге эшли ала торган актриса. Дөресен әйткәндә инде үзең дә әйтеп уздың, син шундый боевой, бераз усалрак та дип әйтергә була. Менә шундый тыштан усал булганнар, алар инде эчтән йомшак, ярдәмчел, шундый кешелекле кешеләр. Бу синдә дә шулай микән дип сырысым килә. Миңа хәтле усал түгел. Әлбәттә инде йомшаклык бөтен кешедә бар ул. Бөтен кешегә хас ул. Но мин стрелец үзем по натуре. Охшай, мин шуңа күрә кайвакыт әйткәлим инде мин шулай. Мин гомумән мин әйтәм мин. Мин әгәр дә шамаса, юк, мин кайвакытта инде үземне тыям, әлбәттә мин теге лучше бу әйтмичә генә калыйм әле бу юлы дип. Ләкин менә әйтергә кирәк икән. Менә шушындый ситуация килеп җитте икән, менә теге бөтен кеше дәшми, мин әйтергә тиеш аны. Моны да сорамыйча калмыйм. Кызлар сугышаймы? Кызлар сугышканда тагында карарга да кызыграк бит инде, үзең беләсең. Сугышканың бармы? Кызлар белән, егетләр беләнме? Җегетләр белән. Ни өчен? Нәрсәгә кыйнадың дип әйтмисең инде? Юк, аларны сөйләмим. Бу кызлар ни өчен сугышалар егетләр белән? Шуның өчен. Обижать инде. Границаны узды. Мин синең өчен сөйләп утырамын да. Мин чөнки белмим ничек аңлатырга приличный итеп ничек әйтергә икән. Менә шуңа син дөрес әйттең. Границалар уза башлыйлар икән, всё. Блок менә булай итеп куясың. Яхшы. Алык урыс эстрадасында Viagra, башка блестящий, анда битендә солистлар алмашына һәм яңа кызлар килә. Мөмкинме менә Ләйсән Мәхмүтова сольны җырлап китеп, синең урынга башка кызны менә синең кебек формада, синең кебек җырлаучы кыз алмаштырырга мөмкинлек бармы? Булачакмы? Аны алай бик җиңел дип уйлыйсыңмы? Менә шушы минем шикелле табыны, менә минем шикелле фасондагы, минем шикелле җырлаучы. Без бит безнең Зәлиләдә менә теге юлы без сөйләп үткән идек.
авыр шаклар булды, чөнки Зөлфия как раз театрда эшли, аның прямо бик күп спектакльләр, безнең менә монда Зөләйләдә бик күп концертлар, чыгышлар. Менә и проблема килеп чыкты, ишебез җырлый алмыйбыз. Менә без Зөлфияны көтеп утырабыз. Һәм бик азаплангач, без 4нче кешене эзли башладык. Ул бик авыр, ул менә үзеңә тәңдәл кешене табу бик авыр. Аны күпме инде менә 1 еллап эзләдектер инде. Берничә кыз бездә эшләп карадылар, ләкин безнең эзлек темпераментка туры килми, соң без үзебез теге айгырлап Манчыйсыз берне. Шыгырып тора торган нәрсә. Аларга авыр, безгә авыр кешене истерап барырга. Хәзер үзегездә күрәсездер, без 2 кеше дә чыгыш ясыйбыз, 3 кеше дә чыгыш ясыйбыз. Бу безгә, безнең өчен бик кулайлы, уңайлырак. Чөнки чит кешене өйрәтергә кирәк. Булай без уже все, без бөтен нин беләбез. Бу нәрсәдән килеп чыкты. Безнең без Зөләйлә төркеме Казан шәһәр филармониясында эшлибез. Без анда теркәлгән. Һәм менә зур гастрольләр булганда безнең Зөлфия ничектер менә китә алмады театрдан. Аның анда репетицияләр булды, аның анда чыгышлары булды. Һәм безгә Ләйсән белән икәү китергә туры килде. Аннан менә берничә тапкыр алай булды. Безнең иң зур гастрольләргә туры килде Башкириядә булырга тиеш иде. Зөлфия менә яңа спектакльгә утыргач инде ул гомумән китергә мәҗбүр булды, чөнки анда 10 көн Башкириядә җырга кирәк. Хәзер без Казан шәһәр филармониясында Ләйсән белән икәү генә эшлибез. Нишләп мин моны аңлатам, чөнки без как раз күптән түгел генә Оренбург якларында булып барып кайттык. Һәм кешеләр сорый. Нишләп сез икәү, өченчегез кая? Нәрсә? Аны аңлата инде туйдым. Шуңа күрә мин сезгә аны сөйлим. Без Ләйсән белән икәү чыгыш ясаганда бер дә аптырап калмагыз. Зөләйлә төркеме исән. Без бергә, ләкин Кайсы вакытта инде сезгә икәү генә чыгыш ясарга? Аптырамагыз, без булай да чыгыш ясый алабыз, булай да чыгыш ясый алабыз. Аннан беркемгә дә начар булмаячак, чөнки бездә көч бар. Без чыкканда сәхнәгә дөрләтеп чыгабыз. Ләйсән, гомумән Зөләйлә төркемендә низахлар, тавыш килеп чыкканы буламы гомумән? Кызлар булгач Митр кешегә шаганмы? Митр кешеме? Сөйләшеп утырам, тире инде. Тотып карыйм дисмесең инде. Митр кешеләрдә төрле хәлләр була бит инде. Ул гел менә теге матур тәти булып йөреп булмый, ул табигый хәл. Ул әлбәттә инде ниндидер була ул андый. Без бит инде 30дан аз узган. Тәҗрибәле кешеләр. 30дан уздык инде. Бездә акыл бар. Бер-беребезне аңлыйбыз. Шуңа күрә ул яктан проблема юк. Һәрбер кеше үз фикерен бүтән кешегә әйтеп бетерә ала, аңлата ала. Шуңа күрә Низахлар сездә булмый инде. Була, ләкин без аларны бик әйтмәт иттереп шишәбез. Ләйсән, хәзер инде композиторлык турында сөйләшеп алырбыз. Җырлар барлыкка килә, син инде әкрен генә аларны татар эстрадасының артистларына бирәсең бит инде, алар җырлыйлар. Гомумән калган җырларны, ошаган җырларны үзеңә дә калдырасың. Иң кыйммәткә киткән җыр ничә сум икән ул? Ой, күп кыйммәт түгел. Юк, кыйммәт. Әйтмим мин. Син бу композиторлык акча эшләүдән барлыкка килгән дип әйтеп булмый. Юк, мин күңелдән килгән. Мин беләсем, мин якын кешеләремә гомумән мин менә күптән түгел генә сата башладым. Чөнки шундай бер бар, теге бесплатно биргәч, бесплатно да, урысча аңлатканда без уплаты бит инде ул. Аның кадере итә, бетә. Юк ала, аны бик кадерләмиләр. Әгәр дә акча кеше түли икән, аны ничектер, ой, мин моны сатып алдым, менә моны чыгарырга кирәк, моңа караш более бережный дип ничек Кадерлеләр инде. Кадерлерәк алай сатып алсалар, кадерлерәк. Шуңа күрә мин кайбер җырларны сатып бирәм. Җырлар кайсы вакытта күбрәк
барлыкка килә. Төнлә, көндез, елаганда, җырлаганда, бәби белән утырганда, балалар белән утырганда, кайсы вакытта? Мин практически йыламыйм, шуңа күрә төрле вакытта килә. Кайбер вакыт теге жатасың, җыклап җыка киткәндә, менә килә башка. Тизгән сикереп торасың да, диктофонны аласың да, минем өйдә пианино, минем анда уйнарга ярамый. Сәгатьнән соң уже всё. Күршеләр дә тык-тык итә башлый. Сез диктофонга анда нәрсәдер җырлап, барлап утырасың инде. Кайбер вакыт менә, кстати, Төшләремә керсәм ачуланма. Менә ул как раз менә пианино уйнарга ярамый вакытта килде ул ки башыма. Менә син иҗат иткән җырларның кайсысы менә быел инде 2017 елда 15 апрель ТМТВ премиясе уза. Кайсы җыр премиягә ләгер дип уйлыйсың? Ләгүен теләр идең? Дөресен әйтимме, мин әле белмим ни җырлыкканымны. Ләгергә теләк. Ләгергә теләк бар, әлбәттә. Мин былтыр карадым ул премияны, миңа бик ошады. Чөнки ул шундый зауыклы, шундый кызык, анда сценарий, анда декорация, анда ул кызларның елан тотып чыгуларына ни торды, мин теге авызымны ачып карап утырмыйдым. Неужели безнең эстрадада мондый премия бар дип, мин бик шатландым. Мин горурландым, чөнки ул югары сыйфатлы ясалган әйбер. Һәм мин анда әгәр дә катнашсам, мин бик шат булыр идем. Рәхмәт Бисур. Ләйсән белән инде шулай әкрен генә таныштык. Әңгәмәбез ахырына якынлашыр дип уйлыйм. Ләкин сорыйсы килә инде гаилә турында. Булат тәмле крәштә сорабызгандыр инде, сорашкандыр гаиләң турында. Ләкин минем дә сорыйсым килә. Син инде безнең теге шундый кыю, боевой хатын-кыз бит инде. Әмма тормыш итәшең ниндирәк икән синең? Ничегрәк кабул итә икән ул сине? Йомшакмы ул синең киресенчә? Кем гаиләдә баш? Ну, безнең итальянский гаилә. Без икебез дә кабынып та алырга, шунда сүреләбез дә. Ну, нирәк? Мин ул мине күбрәк аңлый. Ул минем әйбәт кеше. Ул миңа юл бирә. Ул мине шыдаган була, мине көтә. Ул без гастрольдә булганда балаларны карый. Рәхмәт аңа. Рәхмәт сиңа, Руслан. Дуслар, менә шушы мотор мизгелдә инде әңгәмәбезне ахырына якынлаштырабыз. Барыгызга да исәнлек саулык. Сау булашабыз. Пока-пока. Әкбәк пранк шоу тамашачыларыбызда зур кызыксыну уята. Егетләребез Булат Браво белән Раил Габдуллин моның өчен барысын да эшли. Экспериментларны күзәтеп, үз фикерләрегезне җиткереп барасыз. Рәхмәт. Бүген нинди пранк төшерделәр икән, хәзер күрербез, карыйбыз. Сәлам дуслар. Сәлам дуслар. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә янәдән социаль эксперимент төшерәчәкбез. Бу социаль эксперимент нәрсәдән гыйбарәт? Әгәр дә сезнең яныгызда, сезнең алдыгызда берәр кеше хәлдән таеп егыла башласа, сез аңа ярдәм кулын сузыр идегезме? Без дә бүген Лилия Хаснулова белән нәкъ шуны тикшереп карарга булдык. Лилия, ничек синеңчә бүгенге социаль экспериментыбыз килеп чыктымы, уңышлы булдымы? Минемчә, бүгенге социаль экспериментыбыз Аллага шөкер бик уңышлы булды. Чөнки менә бүгенге эксперименттан без күрдек, кешеләр битараф калмый, ярдәм итәләр. Аллага шөкер. Шушы бик шатландырды шул хәл.
Менә синең үзеңнең тормышыңда мондый хәл булганы бармы? Бер кешенең егылганын күргәнең бармы? Минем тормышта андый хәл булганы юк иде. Әмма дә ләкин мин үземнең хәлемнән килгәнне эшләр идем, шушы кешегә ярдәм итәр идем. Һәм инде булышыр идем инде. Дуслар, шушының белән бүгенге социаль экспериментыбыз тәмам. Миңа калса, бу социаль эксперимент белән без Казан халкының битараф булмавын ачыкладык сезнең белән. Инде сез дә үз чиратыгызда ярдәм кулын сузыгыз, битараф булмагыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүгенге яңалыклар тәмам. Алдагы Алтын Татар эстрадасында нинди хәлләр булыр? Икенче тапшырда белерсез. Ә бүгенгә мин Иркә сезгә күңелле яллар теләп сау буллашам. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.